Кичә хадисне үттек, бүген дә дәвам итәбез. Әзрәк кабат авалабыз. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре хадис кудси килә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Эй адәм баласы, үз вакытыңны миңа гыйбадәт кылуга багышла. Күңелеңне байлык хисе белән тутырырмын, һәм сине факир булудан туктатырмын. Әгәр дә син миңа гыйбадәт кылмасаң, ике кулыңны эш белән тутырырмын, һәм сине факир булудан туктатмам." Бу хадисне Тирмизи китерә. Аллаһ Тәгалә шушы хадистә безгә әйтә: куша Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, Аллаһ Тәгалә күңелне байлык хисе белән тутыра, иншалла. Хәтта син мискин булсаң да. Икенчесенчә, әгәр дә син инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылмасаң, Аллаһ Тәгалә ике кулны эш белән тутырам дигән. Һәм факир булудан туктатмый Аллаһ Тәгалә. Шулай ук Бану Исраил халкының изге китапларынан кайбер сахабалар хәбәр иткән шундый сүзләр китерелә. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән: "Эй адәм баласы, мин сине үземә гыйбадәт кылу өчен баракка китердем. Шуңа күрә уйнап йөрмә. Мин сиңа ризыгыңны инде бүлеп куйдым. Шуңа күрә ризык артыннан шауып үз-үзеңне интектермә. Әгәр дә син синең өчен бүлеп куйган ризыкка канагать булсаң, мин синең йөрәгеңне һәм тәнеңне ял иттерермен. Һәм минем каршымда макталган бәндә булырсың. Әгәр дә инде син синең өчен бүлеп куйган ризыкка канагать булмасаң, үземнең кудрәтем һәм бийеклегем белән ант итәм ки, мин бу дөньяны синең өстеннән хакимлек иттерәчәкмен. Һәм син бу дөньяда кыргый хайваннар кырда шауып йөргән кебек шауып йөрерсең. Соңыннан барыбер минем сиңа тәкъдирдә бүлеп куйган ризыгым гына булачак. Һәм син минем каршымда түбән бер адәм булачаксың. Мин 7 кат күкне һәм 7 кат җирне баракка китердем, һәм аларны баракка китергәндә аз гына булса да арымадым. Әллә мине бернинди авырлыксыз сиңа яшәү өчен бирә торган бер күмәч ипи арытамы? Эй адәм баласы, дөреслекдә мин үземә буйсынмаган кешене онытмадым. Шуңа күрә ничек инде мин үземә буйсынучы кешене онытыйм? Мин бит рахимле хуҗа, һәм мин бөтен нәрсәгә дә кудрәтле. Эй адәм баласы, миннән иртәгәсе көн өчен ризык сорама. Ничек мин синнән иртәгә кылынырга тиешле гамәлне сорамаган кебек. Шундый озын хадистә килә. Шушы озын хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә: Адәм баласына куша Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга, чөнки Аллаһ Тәгалә безне гыйбадәт өчен бар кылган. Инде ризык артыннан шауып йөрмә дигән, ягъни ризык артыннан шауып йөрмә дигән сүз, бу эшкә барма дигән сүз түгел. Бу намаздан өстенрәк кую дигән сүз эшне инде. Намаз вакыты җитте, беренче намаз укып ал, андары эшне эшлә дигән сүз. Эшне калдырма, то есть намазны калдырма, шушы эш сәбәпле дигән сүз инде. Әгәр дә калдырсаң, ул вакытта барыбер күпме ризыгы язылган, Аллаһ Тәгалә сиңа бар шул хәтле бирәчәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә инде ризыкны. Аллаһ каршында бер түбән бәндә генә калырсың дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Тагын бер хадистә килә: "Эй адәм баласы, мин сине үземә гыйбадәт кылу өчен баракка китердем. Шуңа күрә уйнап йөрмә. Сине ризыкландыруны мин үз өстемә алдым. Шуңа күрә ризык артыннан шауып интекмә. Мине эзлә, һәм син мине табарсың. Әгәр дә син мине тапсаң, бөтен нәрсәне тапкан булырсың. Әгәр дә инде син мине читтән калдырсаң, бөтен нәрсәне югалткан булырсың. Һәм мин синең өчен бөтен нәрсәдән дә сөеклерәк булырга тиеш." Монда шушы хадистә Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһ Тәгалә безне бар кылды гыйбадәт өчен ди. Шуның өчен ризык артыннан шауып интекмә дигән Аллаһ Тәгалә әйтә. Мине эзлә ди, мине табарсың ди. Әгәр дә мине тапсаң, бөтен нәрсәне табаккан булырсың. Әгәр дә югалсаң, бөтен нәрсәне югалткан булырсың ди. Аллаһ Тәгалә кешене туры юлга бастыра. Шул вакытта гына кем Аллаһ Тәгаләгә үзенең йөзен юнәлттерә. Аллаһ Тәгалә каршына адымнар ясый икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә дә адымнар ясый. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләдән кире борыла икән, Аллаһ Тәгалә шушы кешедән кире борыла. Мәсәлән, кайбер кешеләр мәчеткә йөри башлады, мәсәлән, җомага буламы һәм башкамы.
Аллаһ Тәгаләләргә борылды. Аннары мәчеттән киттеләр, Аллаһ Тәгаләләрдән китте. Алар уйлыйлар бәхетле дип, юк, алар бәхетле була алмыйлар беркайчан да. Кемне Аллаһ Тәгалә ташлый, Аллаһ Тәгалә ул бәхетле була алмый. Ул эшнең кулы була, ул акчаның кулы була, ул инде үзенең нәфсен кулы була. Но Аллаһ Тәгалә безгә куша шушы эшнең куллыктан чыгарга, Аллаһ Тәгалә куша безнең үзебезнең нәфесебезнең куллыктан чыгарга, Аллаһка табынырга дип. Ул була именно үз вакыт 5 вакыт намаз уку, ул инде ураза тоту була. Менә шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә безгә бирүла, и Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә мине тапсаң ди, бөтен нәрсәне табырсың ди. Әгәр дә мине читтә калдырсаң ди, бөтен нәрсәне югалткан булырсың ди. Һәм мин синең өчен бөтен нәрсәдән дә сөйкләр булырга тиеш ди." Ягъни намаз вакыты җитте. Мәсәлән, эшне эшлибез икән. Юк, эшне читкә калдырырга кирәк, беренче Аллаһны урынга куярга кирәк. Аннары эшне инде икенче урынга. Кайбер кешеләр гөнаһ ул Аллаһ Тәгалә тыйган начар гамәлләрне гына кылу дип уйлый. Бу фикер дөрес бик түгел дигән. Гөнаһка шулай ук ул Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәмәүдә керә. 5 вакыт намаз Аллаһ Тәгаләнең Коръәндә әйткән әмере, әгәр дә кеше аны укымаса яки калдырса, ул үзен Аллаһның ачуына һәм газабына дучар итә. Ул кеше бик зур гөнаһ языла бу кешегә. Аллаһ Тәгалә 5 вакыт намазын укымаучы, аны укып та калдыручы кешеләр турында шулай ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә: "Алардан соң бер буын килде, алар намазны югалтты, һәм нәфес теләгән нәрсәләргә ярды. Аларга җәһәннәмдә гай үзәненә керәчәк. Мәгәр тәүбә кылган, иман китергән һәм яхшы гамәл кылганнар гына газапка дучар булмаячак. Алар җәннәткә керәчәк һәм аларга аз гына да гаделсезлек кылынмаячак." Марьям сүрәсе 59-60 аятта Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Буын килде дие, намазны калдырды дие, һәм нәфес теләгән нәрсәләргә ярды дие." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кем намазны ташлый икән, нәфескә иярә башлый, нәфес нәрсә тели, шуны эшли. Ул инде нәфескә табына, Аллаһка табынмый. Ул инде теге Аллаһ кушканнарын үтәми, шуның белән Аллаһ Тәгалә әйтә: гай үзәненә керәчәк җәһәннәмдә." Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Кем намаз укымый, гай үзәненә керәчәк. Гай үзәне ул җәһәннәмдә бер үзән була. Но анда кермим, әгәр кем тәүбә кылган, иман китергән һәм яхшы гамәлләр кылган, намазга баскан кире. Аларга дучар, газапка дучар булмаячак" дигән инде. Шушы аятта да Аллаһ Тәгалә әйтә, безгә намаз укырга куша. Намаз укымасан гөнаһ була дип, намаз укымасан теге дөньяда җәһәннәм була дип Аллаһ Тәгалә безгә Марьям сүрәсендә шулай дип әйтә. Бу аятлар намазны бөтенләй укымаучыларны һәм укып та аңа җиңел караучыларны кыямәт көндә газап булу белән куркыта. Аллаһ Тәгалә не только намаз укымаучыларны, еще намазга салкын караучыларны да куркыта. Аллаһ Тәгалә куша һәр намазны үз вакытында укырга. Үз вакытында укымасын, ул тоже гөнаһ була дигән Аллаһ Тәгалә куркыта, тамук җәһәннәм белән тоже шуның белән куркыта. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.